Көчкә качып кытылган бәрәңге малае белән аралашасы, якынаясы килүен минем аз гына да өметемдә юк иде. Ә ул килде. Яхшыдырмы, ямандырмы белмим. Минем һәммә җирдә ашыгып кабалана торган гадәтем бар. Алия белән танышуга берничә атна үткәч, без инде гаилә корып бергә яши башладык. Мин бурят шагыйре Намжил Нимбуев костюмын киеп, Алия Римма апасының 2 размерга зуррак яңа туфлин алып, аның башына кагаз дөңгечләтеп Загыска киттек. Язылышып кайткач, Тулай туракта 5нче катымда гөрләтеп туй ясады. Biz таң атканчы көлдек, шаярдык, җырладык, биедек. Аннары мин әле шактый вакыт мәхәббәт исереклегеннән ойный алмыйча әсәрләнеп йөрдем. Ә инде гынахлы җиргә төшеп, тормыш мәшәкатьләре белән күзгә күз очрашкач, дөнья үзе безнең белән уйный, безнең белән усал итеп шаяра башлады. Өйләнешеп бергә яши башлагач, мин Алиягә багышлап Вәгъдә исемле шигырь яздым. 20 яшьлек чакта язган бу шигыремне мин гомер буе тугрылыклы булырга тырыштым. Үземнән яхшырак булып күренәсем, шулай итеп аны да, башка кешеләрне дә алдыйсым, яшьлек вәгъдәмне рәнҗетәсем килмәде.